Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева исәмсез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Biz mында күргән әберләрне үзе кайткач үз мәктәпләрдә балаларга тоже эшләтеп, алар белән шундый практика ориентированный дәресләр үткәреләчәкбез. Физик, химик алгарыш. Укытучылар заманча белем бирү технологияләре белән танышты. 70% аларның проблемалары шешелә. Без сүз белән, үзебезнең эшебез белән бу проблемаларны без шешәбез. Күрсәтерлек эшебез, горурланырлык нәтиҗәләр бар. Яңалыклар вакыты тапшыруына 5 ел. Бии торган кешеләр үзен сәхнәдә күрсәтергә тиеш. Ул монда выступать иткәндә зур үсеш алачак. Үзенә опыт та булачак в дальнейшем. Талантлар фестивале Йолдызлар кабыза. Әлмәттә масштаблы иҗади бәйгенең йомгаклау этабы узды. Әлмәт политехник техникумында физик укытучылары өчен физик-химик алгарыш республика проекты кысаларында оештырылган стажировка узды. Чара 21 гасыр физикасы, заманча белем бирү технологияләре һәм булачак белгечләрнең һөнәри компетентлыгын формалаштыруда һөнәри цикл дисциплиналары белән үзара бәйләнеш дигән актуаль темага багышланды. Бу хакта тулырак алдагы минутларда. Гипсокартон астында каркас нигә кирәк? Җылылык кая китә һәм саморезны ничек дөрес борырга? Бу хакта коры төзелештә физика, теориядән гипсокартон монтажына кадәр остаханәсендә сөйләделәр. Практика йөкләнешләрне исәпләү, материалларның үзлекләре һәм физик принципларның заманча конструкцияләренең ышанычлылыгын һәм ныклыгын ничек тәэмин итүен күрергә мөмкинлек бирде. Ставить саморез, держа ровно под 90 градусов перпендикулярно шуруповерт и саморез, и только после этого мы с вами вбиваем. Следующее, на что мы должны обращать внимание, это шаг саморезов, да? Монда остаханәләрдән соң укучыларга физиканы бераз яңаша укыта башлый һәм һөнәрләрендә гомумән тормышта аның ничек ярдәм итүен күрсәтә алачак дип саный Ринат Әгъләмов. Ул 4нче ел Мөслим мәктәбендә балаларга физика дәресе өйрәтә. Без дәресләрдә генә, китаплардан гына бөтенләй күреп бетерә алмыйбыз. Шуңа балага да һәм безгә дә аны күздән күрә кирәк. Безгә башта күрә кирәк, шуңа балалар күрсәтә. Без монда күргән әберләрне үзе кайткач үз мәктәпләрдә балаларга тоже эшләтеп, алар белән шундый практика ориентированный дәресләр үткәреләчәкбез. Давайте, чтобы вспомнить, мы с вами вначале посмотрим небольшой исторический видеоролик. Гидростатика магиясе. Паскаль законы һәм аның технологик процессларны автоматлаштырудагы роле остаханәсендә педагоглар теорияны искә төшерде һәм бу законның гамәлдә ничек кулланылуын күрсәтте. Студентлар белән бергә гади физик күренешләрнең катлаулы механизмнар белән идарә итәргә ничек ярдәм итүен тикшерде. Барлыгы стажировкада Татарстанның 10 муниципаль районыннан 28 педагог катнашты. Алар өчен 4 остаханә үткәрелде. Һәрберсе теория, практика куллану принцибы буенча төзелгән иде. Задачами проекта являются повышение... Проектның бурычлары балаларның физика, химия белән кызыксынуын үстерү, инженер һөнәрләрен сайлаячак абитуриентлар санын арттыру. Татарстанның һөнәри белем бирүне үстерү институты безне стажировка мәйданчыгы итеп сайлады. Аның кысаларында без физика укытучылары өчен стажировка уздырабыз. Площадкой, в рамках которой мы проводим стажировку для учителей физики. Укытуның төп үзенчәлеге дисциплина ара якын килү принцибы. Инновацион белем бирү технологияләрен куллануны техникумның физика педагоглары махсус фәннәр укытучылары белән берлектә күрсәтте. Бүген укытучылар 6 сәгать күләмендә стажировка үтәчәк. Уңышлы гына 4 остаханәне узганнан соң аларга квалификацияны арттыру турында таныклык биреләчәк. Март безнең редакциябыз өчен истәлекле ай. 2021 елның 22 мартында Луч телеканалы эфирында республиканың көньяк-көнчыгыш яңалыкларын үз эченә туплаган туган телебездә чыгучы яңалыклар вакыты тапшыруы үз эшен башлап җибәрде. Шул мизгелдән башлап татар телендәге мәгълүмат хезмәте төбәкнең медиа киңлегендә аерылгысыз өлешкә әверелде. Сүз Ләйсән Галиевага. Гадәттә бу вакытта без оператор белән төшерүләргә киткән булабыз, ләкин бүген түгел. Безнең микрофоныбыз туган телекомпаниябыз диварларында кала. Яңалыклар вакыты программасына 5 ел һәр кич сезнең хөрмәткә туган телебездә яңалыкларны әзерләүче хезмәткәрләребез белән якынрак тапшыруыбызның сәхнә арты белән таныштырырга булдык. Бүгенге репортажның төп геройлары без үзебез.
Татар редакциясының эше бүлек редакторы Рәдифә Нигъманова җитәкчелегендә башланып китә. Ул һәр сюжетның эчтәлеген, тел төгәллеген һәм җөмләнең мәгънәсен тикшерә. Коллективта иҗади мөхит тудырып, журналистларны яңа темаларга этәрә. Татар теленең сафлыгын саклауны төп максат итеп куя. Тапшыруыбыз чыга башлауга ук журналист белеме һәм тәҗрибәсе булмавына карамастан, кастингның барлык сынауларын үтеп телекомпаниягә Асу Нуриева кушыла. Шулай итеп, ул декрет ялын телевидение эшенә алыштырырга карар кыла һәм ялгышмый. Аны хезмәттәшләре дә, тамашачылар да тиз арада яратып өлгерә. Бүген Асу коллективны үзенең икенче гаиләсе дип саный. Эшләгән елларында ул тамашачыларның кәефендә мөһим үзгәреш күреп ала. Элек сюжет геройлары еш кына туган телләренә рус телен истин күрсәләр, хәзер алар үзләре татарча интервью бирергә атлыгып торам ди ул. Татар телен үстерүдә үзебезнең рольне тою һичшиксез илһамландыра. Кызганычка каршы, мәктәпләрдә, балалар бакчаларында төшергәндә балаларның сөйләшмәвен татарча күрәбез. Бу бераз моңсу күренеш әлбәттә. Ләкин киләчәктә менә алга таба шулай татарча яңалыклар чыгарып, тагын шулай балаларны сөйләштереп, өйрәтеп, аларның дагы татар телен онытмауларын теләп калабыз. Барлык үзебезнең кертә алган өлешебезне әлбәттә мага керттербез дип өметләнәм. Хәбәрләрнең төп бурычларының берсе тамашачыларга файдалы булу. Асу Әхмәтҗанова да шуның белән килешә. Редакциягә шалтыратучылар безгә соңгы өмет буларак мөрәҗәгать итә. Моннан тыш әңгәмә туган татар теленә күчкәндә аеруча ышанычлы мөнәсәбәт барлыкка килә. Борчыган сорауларны әнә шул туган телдә җиткерү мөмкинлеге аларга җан тынычлыгы һәм ышаныч бирә. Безгә күп кеше шалтырата, чакыралар съемкаларга, без инде барабыз аларга, проблемаларын төшерәбез, язабыз, күрсәтәбез һәм 70% аларның проблемалары чишелә. Без сүз белән, үзебезнең эшебез белән бу проблемаларны без чишәбез. Журналистлар җыйган барлык мәгълүмат, төшерелгән кадрлар монтаж өстәле артына Динара Гайнетдинова кулына килеп эләгә. Динара сюжетка соңгы сулыш өрүче, аны тулыландыручы оста. Ул һәр кадрны җентекләп сайлый. Музыкаль бизәлеш һәм график эффектлар аша видеоны бер бөтен итеп җыя. Яңалыклары вакыты бүген Әлмәт белән генә чикләнми. Көньяк-көнчыгышның иң ерак почмакларыннан да яңалыклар оператив рәвештә эфирга барып ирешсен өчен Азнакай һәм Бөгелмәдә махсус хәбәрчеләребез бар. Анда да туган телебездә зур тамашачы өчен бердәм мәгълүмат мәйданы тудырыла. Лейсан Галиева, Олег Павлов, яңалыклары вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә Россия халыкларының бердәмлеге елына һәм Татарстан Республикасында хәрби һәм хезмәт батырлыгы елына багышланган Татнефть профсоюзы талантлары фестиваленең йомгаклау этабы узды. Дистәләгән катнашучы фестивальнең гала концертында чыгыш ясау өчен сайлап алу этапларын үтте. Нефтьчеләрнең осталыгын Россия масштабындагы белгечләр бәяләде. Иҗат атмосферасында безнең төре төркеме дә эшләп кайтты. Мы рады приветствовать всех вас на открытии ежегодного, всеми любимого творческого конкурса «Фестиваль талантов». Әлеге фестиваль озын ел үткән. Аның тарихы моннан 38 ел элек Татнефть компаниясенең үзешчән сәнгать тамашасы буларак башланган. Шул көннән бирле чара күп кенә иҗади язмышлар өчен чын башлангыч ноктага үрелгән. 2017 елда проект Татнефть профсоюзының талантлар фестивале исемен алса да, төп миссиясын саклап кала. Татнефть профсоюз дает площадку для того, чтобы каждый участник имел возможность показать свой талант. Поэтому и фестиваль называется «Фестиваль талантов Татнефть профсоюза». Мы год от года меняем и состав нашего уважаемого жюри. И мне очень приятно, что сегодня в этом зале находятся настоящие профессионалы своего дела. Сәхнә артында дулкынлану, сәхнәдә чын профессионализм. Бу чарада операторлар, инженерлар яки геологлар түгел. Фестиваль эчендә алар артистлар. Әлеге сәхнә аша Татнефтьнең дистәләгән коллективлары үтә.
фестивале Татнефть компаниясында эшләүче хезмәткәрләр өчен махсус оештырылган чара. Бүген монда 200-дән артык концерт номеры, 4 номинация буенча катнашучылар беренче этапны үтеп финал этабына килгәннәр. Катнашучылар арасында елдан-ел фестивальне калдырмаучылар да бар. Яңа килүчеләр дә шактый. Чаллыдан Лиана Фаляхова һәм Миләүшә Фәхриева фестивальдә беренче тапкыр чыгыш ясады. Чыгышлары буенча жюри әгъзалары берничә кимчелек әйтсәләр дә, кызларның күңелләре төшмәде. Есть возможность, у кого-то есть внутренний талант, кто-то может здесь раскрыться совсем по-другому. Также это сплощает. Я вам правда хочу сказать огромное спасибо, потому что я написал, у меня мурашки все перед. Мне интересно, чем вы занимаетесь. Нефтчеләрнең осталыгын бүген Россия масштабындагы жюри, илнең танылган мәдәният эшлекләре, хореографлары һәм вокалистлары бәяли. Корпоратив бәйге булуына карамастан, жюри әгъзаларының бәяләү критерийлары профессиональ кастингладагы кебек. Вы все такие индивидуальные, вы все такие красивые, у вас у каждого своя история. На таком конкурсе я впервые там, где люди, которые не профессионально занимаются. Бу конкурста мин беренче тапкыр. Монда катнашучылар профессиональ рәвештә вокал белән дә, хореография белән дә шөгыльләнмиләр. Алар өчен бу бары тик ләззәт алу. Алар бергә вакыт үткәрү өчен килгән артистлар. Бу бит искиткеч. Алар өчен сөенеп утырдым. Татнефть компаниясенә зур рәхмәт. Фестивальләрне хуплый, үстерә. Бу дәвамлы эш булыр дип ышанам. Огромная благодарность, конечно же, компании Татнефть, которая поддерживает это, которая развивает эти фестивали. Я знаю, что он не единственный. Быел талантлар фестивале сәхнәсе зур иҗат лабораториясын хәтерләтә. Төп яңалык һәрбер чыгыштан соң экспертлар сүзе. Очень интересно было посмотреть на вас и вот на людей, которые работают в этой организации. Вот как вы выглядите все, оказывается. С технической точки зрения, видимо, недостаточно микрофонов вам приходится передавать их. Вот. И тут есть что подумать. Может быть, гарнитура, может быть, еще что-то. Потому что чем динамичнее, чем активнее все это будет происходить, тем живее пройдет вся эта история. Жырлый торган кешеләр, бии торган кешеләр үзен сәхнәдә күрсәтергә тиеш. Ул монда выступать иткәндә зур үсеш алачак. Үзенә опыт та булачак в дальнейшем, киләчәктә. Алсу Ахмаджанова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Хәзер бит туган-туганны белми, күрше-күршесенә керми, самаварлар чыжылдамый. Спорт темаларына күчәбез. Плей-оффның беренче матчына 2 көн кала юбилейный спорт сарайында нефтяник хоккейчылары жанатарлар белән ачык очрашу үткәрде. Әлеге спорт сөючеләр без тренировкасын карап кына калмыйча, команда тренерлары һәм капитаны белән аралаша алдылар. Чарада без дә булып кайттык. Түгел пас һәм жанатарларның кул чабулары астында хоккеистлар капкага таба юл ала. Ярым буш трибунларга игътибар итмәсәк, нефтяник инде плей-оффта уйный башлаган кебек тоела. Тренировка вакытында капкачылар тренеры Алексей Конюшев һәм һөҗүмче Адель Булатовка махсус микрофоннар урнаштырылган иде. Аларның аңлатмалары аеруча кызык булды ди жанатарлар. Ащек тренировка ошей, Биг Казак. Очень хорошо то, что делают такое некое общение с фанатами, взаимодействие с аудиторией. Очень хорошо, нравится. Много всего интересного. То, что на игроков вот вешают микрофоны. Все такое. Ишке кухняны карарга 50-дән артык кеше җыелды. Уеннар алдыннан команданың әзерләнүен күрү спортсменнар һәм жанатарлар арасында аеруча җылы мөнәсәбәтләр тудыра. Я даже не представляю, как можно без болельщиков сыграть, тем более, когда у нас такая поддержка, такие великолепные болельщики. Это, не зря говорят, что это еще дополнительный игрок на льду, потому что они нам помогают, ведут вперед. Так что это огромный плюс. Хоккеистлар үз чиратында менә шундый ачык тренировкалар өчен уеннар булмаса да аеруча дәртләндерә ди. Плей-оффны көткән көннәр аларда һәрвакыт озак уза. Прям непосредственно сейчас. Әлеге минутларда без бер эшендә 2 күнегүен күрәбез. Хоккеистлар узын аралык буенча хәрәкәт итә. Алдагы көнне ял иттеләр, шуңа күрә аларга беренче чиратта организмны җылытырга, шушындый интенсив күнегүләр ясарга кирәк. Чтобы
организм ребят подготовился к работе. Буз üstündəgi işraşudan soң Фаяда жанатарлар тренерлар Дмитрий Обухов һәм Дамир Мусин команда капитаны Динар Хәмидуллин белән шәхсән аралашу өчен чиратка килде. Катнашчылар тактика, команданың кәефе һәм булачак плей-офф сериясеннән өметләре турында кызыксындырган сораулар бирделәр. По какому принципу вы составляете звенья? Ищете ли вы какую-то связь между игроками? Методом проб и ошибок на это и дается, в принципе, регулярный чемпионат, чтобы определиться с наилучшими сочетаниями, да, звеньев, пар и вообще в целом, и заходить уже с этим боевым составом в плей-офф. Иң яхшы сорау өчен Евгений исемле жанатырга алдагы плей-офф алкасы тапшырылды. Очрашу фото һәм автограф сессия белән тәмамланды. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Лучи Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.